Хәерле кич. Бүгенге әңгәмәбез 24-30 июль көннәрен үз эченә алган бавыр ширләрен кисәтү атналыгына багышланган булыр. Якынрак килеп утырыгыз, кеше организмның иң зур бизе булган бавырның сәламәтлегенә гомеребез озынлыгы турыдан-туры бәйле. Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Ләйлә Илгизовна, сездән башлыйсыбыз килә. Безнең организмда бавыр нинди функцияләрне үти? Бавыр организмда иң мөһим функция аш кайнату системасында азык эшкәртү өчен кирәкле матдә ут булып чыгара торган функция үтәүче зур орган булып исәпләнә. Шулай ук бавыр липидлар, майлар, шулай ук минераль матдәләр, углеводлар. Ягъни ул шушы матдәләрне организм үзләштерү өчен җавап бирә булып чыга инде. Ул аларны азыктан матдәләр алмашын кили дип әйтик. Шулай ук кан оешу системасында матдәләр эшләп чыгаруда җаваплы булып тора. Аны организмның лабораториясе дип әйтсәк тә була. Чөнки 1 минут эчендә 20 меңгә якын химик реакция бара. Бавырдан кан 1 минут эчендә 1,5 литр кан уза, ә инде бу тәүлек буена шулай ук 2000 литрга җитә. Минем менә шушы сүзләрне ишеткәч, менә бавырым авыртып куйды дип әйтәсе килә, ләкин Айрат әфәнде, бавыр авырта аламы ул гомумән? Менә теге сизелеп тора дип әйтәбез бит әле, уң якта күбрәк ашасак анда. Минем ишеткәнем бар, бавыр гомумән авыртмый дип. Бавыр гомумән авыртмый, бавырда менә бу теге безнең авыруны җиткерә торган рецептор дигән нәрсәләр юк. Ни өчен дигәндә, безнең бавыр без тушка ул инде уже ничек дип кешеләрне куркытып чыган әйтим икән, таркалу процессында башлана. Чөнки бала туды, баладан уже ашаган ризыгыннан, аннан соң башка матдә алмашудан килгән токсиннар бавыр аркылы чыга башлыйлар. Бавыр аркылы чыкканда инде бу бавырның гепатоцитлары, күзәнәкләре әкренләп кенә җәрәхәтләнәләр, әмма дә ләкин бавыр шундый орган, ул үзенә үзе восстанавливать итә башлый. Шуңа күрә бу, әгәр дә Аллаһ Тәгалә шулай итеп монда болевой рецепторлар куйган булса, без акылдан шашырыйк, аның авыртуына түзә алмыйча. Шуңа күрә без аны сизмибез. Ул гел таркалу халәтендә димәк. Ул гел таркалу халәтендә, шулай ук төзәлү халәтендә бара. Менә ашауга килгәндә, менә безнең ашавыбыз ни дәрәҗәдә бавырга йогынты ясый? Ашауның бик мөһим анда роле, чөнки менә безнең инде әйтеп киттеләр, иң мөһим функциясе безнең бавырның детокс. Һәм анда безнең беренче һәм икенче фаза шул детоксның бар. Һәм бу фазаларга безнең именно ашаудан килә торган витаминнар, микроэлементлар кирәк. Мәсәлән, анда полифенолы дип, антоцианы дип алар аталалар. Нәрсә ул? Нәрсә ул? Нәрсә дә бар. Менә хәзер безнең җәй һәм җиләкләрдә безнең алар төрле безнең төсләрдә, мәсәлән, чие, мәсәлән, голубика, черника, һәм аларда төрле антиоксидантлар бар. Һәм алар бу детоксны поддерживать итәләр. Шуның өчен бавырга нәрсә ашый микән дисәк, менә шулай җиләк куша алабыз без, аннары кәбестә файдалы, брокколи, цветная капуста, обычный безнең кәбестә. Анда безнең шундый сульфорафан дигән әйбер бар, һәм алар тоже детоксны әйбәтләтәләр. Күп кеше майлай бердән курка безнең бавыр өчен. Ләкин менә файдалы майлар, алар безнең бавырга кирәк. Мәсәлән, менә безнең балыкта омега-3 кислоталар бар. Аны атнага 2-3 тапкыр ашыйса, чикләвекләрдә бар, һәм аларны ашауларга кушырга кушабыз. Гафу итегез. Сез детокс дип әйткәч, минем ике күземдә тартышып куйды. Ни өчен икәнен коллегалар белә, әлбәттә. Менә ул детокс функциясен сез мотор гына әйтеп, ул рольне күчердегез бавырга. Менә аның табигый функциясе шундый, шул исәптән әйме. Ләкин хәзерге көндә кемнәр икәнен санап тормыйбыз инде, 105-нче тапкыр детокс функциясен тыштан кабул итә торган әйберләргә, соклар белән детокс ясыйбыз, батлар белән детокс ясыйбыз дигәнгә күчерергә тырышалар. Ул эшләрлек әйберме ул? Ул бавырга булышамы ул, әллә киресенчә аның белән берәр төрле конфликтка керә торган гына процессмы? Менә бу бик кызык сорау, чөнки мәсәлән, без фруктылар белән детокс ясасак, безнең фруктовый шул сокларда бик күп шикәр һәм фруктоза. Һәм менә аларны без күп итеп эчсәк, алар безнең наоборот теге бавырда мой килүенә шуңа килә алабыз. Ул безнең иң теге распространенный авырту дип атала инде, стеатоз печени. Һәм шуның өчен без андый соклар белән үзебез теге бавырга зыян китерә алабыз. Бигрәк тә аш каранга, менә көне буе аш торып, шушы сокны гына эчеп торсаң, ул инде
бауырга май килә башлый, май баса башлый дигән сүз. Ул күбрәк срок кирәк инде, ләкин менә кешеләр аны файдалы дип ишетсәләр, ул безнең өчен менә бауырга әйбәт булмый. Һәм шуның өчен менә кешенең стеатоз печени, шул май белән майлы бауыр булса, без андый кешегә иң беренче чакта бөтен шикәрле әйберләрне, бөтен шундый фруктовый сокларны алып куябыз андый кешегә. Бик зур рәхмәт. Җәмәгать, бу диетологны теркәп куегыз базага, киләсе тапшыруларга обязательно чакырырга кирәк. Нәселдән килгән бауыр белән бәйле авырулар бар, мәсәлән, нәрсә күчә ала балага һәм балада бауыр авырулары еш очрыймы? Кызганычка каршы, балаларда нәселдән килгән авырулар бар. Без бит инде менә кичкенә балаларны беренче суткадан карый башлыйбыз. Һәм безнең бар физиологическая желтуха һәм патологическая желтуха. Менә шушы бер ай эчендә без аны баланы карарга тиешбез. Безгә моның өчен баланың тән тиресе сары була. Күз алмасы менә сары була. Һәм безгә шушы памперсы бик яхшы булыша инде. Без баланың бу тизәге, ягъни калвый масса аркылы карый алабыз. Ул сарымы, акмы, сары төстәме, менә безнең өчен бу бик күп мәгълүмат бирә. Безнең шундый нормаль төсен инде булырга тиеш. Безнең шундый авырулар бар, менә билиарная атрезия, моның белән балалар туалар, һәм без беренче 3 ай эчендә бу балага ярдәм итәргә тиешбез. Әгәр дә инде без моны ярдәм итә алмасак, яки без аны белмәсәк, кызганычка каршы бу трансплантация печени белән тамамланырга мөмкин инде. Нәселдән килгән чирләргә алар бик күп, шушы менә әйтеп үткәнчә, безнең нарушение обмена белков, нарушение обмена углеводов, жиры, алар бик күп. Вильсон Коновалова менә микроэлементлар нарушение обмена дип атала инде. Ул мин күбрәк русча әйтәм инде, чөнки бу терминны татарчага әйтеп булмый, аңламаслар да инде. Һәм без менә күп чакта әйтәр бит инде, ничә яшьтән балаларның авыру бала икәнен белеп була дип. Мин һәр вакытта әйтәм, беренче айдан алып 18 яшькә хәтле баланың бавырын авыру икәнен белеп була. Һәм менә медицина табиблар арасында шундыр бер әйтем бар, бавыр зарланмыйча, тыныч кына авырырга мөмкин. Менә Айрат аби әйткәнчә, ул безнең авыртмый, һәм ул бала туарга мөмкин, ләкин без аның авыруын 15 яшьтә дә белә алабыз, 18 яшьтә, һәм инде без анализлар бирергә кирәк менә. Беренче чиратта әлбәттә инде ул безнең бит инде хәзер чекап программа, менә балага бер ай булгач без УЗИ ясатабыз бу эчке органнарны инде. Һәм әгәр дә специалистлар эчке органнар буенча нәрсәдер ошамый икән, biz аларны биохимик анализга җибәрәбез. Һәм менә шуннан инде без баланы төрле направление буенча обследовать итәбез. Ягъни бу гадәти процедураны узып та, без аны шамаларга мөмкин. Махсус каядыр эзләп йөрисез. Юк, бер айда менә чекап, шуннан соң узабыз инде. Ул улларга караганда инде ул безнең диспансеризация һәм халык диспансеризацияны әлбәттә узарга тиеш. Трансплантация турында да әйтеп уздыгыз. Бу әлбәттә инде ничектер киң таралган сорау түгелдер. Алайда бәлкем кемдәдер мәгълүмат бардыр. Менә ул бауыр трансплантациясының бер төрле статистикасы дип әйтик инде. Ул бит инде бауыр соңгы чиккә җиткән дигән сүз, аны берничек тә дәвалап булмый дигән сүз. Андый очраклар күпме бездә? Ни дәрәҗәдә күп алар һәм трансплантация ни дәрәҗәдә уңышлы уза? Донорлар бармы? Ул органнар бармы гомумән бүгенге көндә? Рөхсәт бармы гомумән? Мин үзем ул трансплантология юнәлешендә эшләмәсәм дә, без бит инде бар гастроэнтерологлар белән очрашабыз. Бүгенге көндә менә инде безнең хәзерге министрлыгы здравоохранения безнең сәламәтлекнең ул шул трансплантологияның үзәгендә торган кешеләрдән, ул шул бездә бер-ике хирургның берсе. Ул трансплантология менә узган елда мин хәзер цифрларын әйтеп китәр идем. Әмма дә ләкин ялгышырмын дип куркам, но алар бик зур. Бу юнәлештә бик зур уңышлар бар. Донорлар белән дәген бар, чөнки анда хәзер законодательство үзең анда белүемчә монда рөхсәтлек бар. Аңа кирип китә алмыйм мин. Аңа күрә бу үзең темабыздан башкачарак. Ну, әмма дә инде менә бу хәзер без бавырның ширләре турында алып барганда, безнең педиатрыбыз бик матур әйтеп китте, бик әйтеп китте. Кызганычка каршы, менә бу инде трансплантациягә китерергә кирәкмәс иде. Менә шушы безнең инде русча немой орган дип әйтәбез, татарча телсез органнар дип әйтәбез. Ул бавыр, ул ашказаны, ул ишәкләр. Менә шушы аларның шир башланган вакытында кеше, безнең бит кеше ничек? Ул машинасын елга 2 тапкыр техосмотрга китәргә мөмкин яңа машинаны, но үзенең борчу булмагач ул бер кая да бармый.
Менә инде шушы вакытта безнең менә бу диспансеризациялар безгә бик каты ярдәм итәләр. Әмма дә ләкин инде менә мин үзем, әгәр дә миңа кеше килсә, шушы менә бавырны тикшерергә телим дип, башка органны ашказаны тикшерергә телим дип, бер нинди дәген зарланусыз тикшерүчегә килсә, ул минем өчен бик хөрмәтле кеше. Бу кешенең ул значит, ул ответственный, ул үзенең якыннары турында да кайгыра дигән сүз, чөнки безнең менә һәрберебезгә якын кешеләребезне югалту бик авыр. Әгәр дә кеше зарланмагач, бер нидә борчы булмаса, мин үзем беләм дип йөрми икән, мин аны эгоист дип әйтәм, чөнки ул үзе турында гына уйлый. Безне югалтырга теләмәгән бик күп кешеләребез якында. Шуңа күрә бу бавыр шундый орган, аны диспансеризациямы или үзен кызыксыныпмы, или нәселдә ниндидер шир була торыпмы, үз вакытында барып тикшерергә кирәк. Бавыр ширләренә масса күләм мәгълүмат чараларында игътибар кирәкле дәрәҗәдә биреләме, юкмы икәнен без рекламадан соң ачыкларбыз, бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таян ноктасы студиясендә сәламәтлек темасы бүген, һәм без бавыр сәламәтлеге турында һәм аның ширләрен кисәтү турында сөйләшәбез. Айдар, бу урында инде бавыр турында хайран кызыклы мәгълүмат белдек. Безнең организмда иң зур бис, гел регенерация процессында була, үзен үзе тернәкләндерә ала торган, гел сәламәт булып кала ала торган орган икәнен дә белеп киттек. Организмның химик лабораториясе икәнен дә белдек. Кан чистартуда да ул безнең теге организмга микроэлементлар кертүдә дә шул бавыр дигәндәй иң беренче чиратта аңа зарар сала торган гадәтләр дип әйтикме, ризыкмы, ширләрме, нәрсәләр булып тора бүгенге көндә? Менә әйтеп киттегез, масса күләм мәгълүмат чараларында менә шушы проектлар яки программалар, махсус юнәлешләр бавырга багышланган бармы, юкмы? Әлбәттә, алар юк дәрәҗәсендә. Алар юк дәрәҗәсендә. Ни өчен? Чөнки бавырны менә теге аерып куеп, без аны карый алмыйбыз. Чөнки бу диспансерлаштыру, бу комплекслы тикшеренү, бу инде менә Айрат әфәнде әйтеп китте, шуннан да кешене без комплекслы тикшерүгә өндәргә тиешбез. Теге менә минем бавыр гына карыйсы килә, менә шу нинди анализлар бирим дигән сорау ул дөрес түгел. Шуңа күрә кеше әгәр дә комплекслы теге гомум кан анализы, махсус анализлар бирә икән, елга бер тапкыр. Бу диспансерлаштыру монда мөмкинлек безгә бирә. Бу шуннан да табибка шушы анализлардагы үзгәрешләрне күрергә мөмкинлек бирә. Димәк, сәламәтлек белән барысы да яхшы түгел дигән сүз. Һәм икенчедән, әлбәттә инде нинди яман гадәтләр бар, барысы да бавырга тәэсир итә. Менә Альберт. Шуңа күрә нинди гадәтләр дип сорадың? Шуңа күрә ул бит инде бүтән һөҗүмне үзенә кабул итә торган әгъза. Хәтта тәмәке тартсаң да. Тәмәке тартсаң бит тулайын бүтән организмга керә. Канга керә. Кан бит бавыр аша уза. Шуңа күрә монда нәрсә генә эшләсәң дә, нәрсә генә моңа комачаулы дип әйтсәк, комачаламый дип әйтсәк, ул дөрес түгел. Барысы да канга керә, кан безнең шушы орган аша үтә. Ул бит фильтр. Шуңа күрә монда инде куркынычлык зур. Шунда үтәсем килә, бүгенге көндә бит инде бик нутрициологларга, менә диетологларга, минем хөрмәтем аларга зур, бик популяр бу направление инде. Һәм әгәр дә күрше ниндидер дару эчә икән, ул дагы шулай ук, например, аптекадан алып төрле батлар, витаминнар эчәләр. Һәм менә бу безнең токсический гепатитка китерә. Бүгенге көндә бавыр авыруы буенча беренче урында токсический гепатит торадыр. Ул менә шушы тәмәке тарту. Токсический гепатит дип атала ул. Менә тагын нинди ширләр бар? Бавыр белән бәйле. Дарулар да күбрәк менә шушы батлар, без контроль дип әйтәсе, батлар, витаминнар эчкән кешеләрдә токсический гепатит бүгенге көндә бик күп. Менә кешеләрдә шундый бер ялгыш нәрсә бар. Менә әйтик гөмбә хакында. Кеше гөмбәне ашый да күпмедер вакыттан соң ул инде җыгылмаса, мин ашап карадым, ашарга мөмкин дигән нәрсә. Бу катгый дәрәҗәдә дөрес нәрсә түгел. Чөнки шул токсиннар бавырга керделәр, бавырга зарар китерделәр. Ул кешене җыгарлык түгел, аның аңыннан югалтырлык түгел. Әмма дә ләкин ул хәл булды, кеше аны сизмәде. Тагын анда эчемлек, арак эчемлек эчеп куйды. Ниндидер күпмедер рәвештә зыян китерде, ул аны сизмәде. Ниндидер дару эчеп куйды, зыян килде булса, менә шушы сизмәү бер яктан ул безгә каршы даган уйный. Без инде монда әйтеп киттек, бавыр шундый орган, арак эчәм ул, ниндидер башка төрле зыянлы ризыкларны ашый, менә шушы сизмә аркасында әкренә бавыр җәрәхәте алып, бавыр үзеннән үзе төзәлеп бит алмый дагы, менә шушы бавырда инде менә әйтеп киттеләр, гепатоз, бана татарча әйтсәң, май утыру, тагын жировой дистрофия печени дигән бар.
әкренләп май утыра дагын, бауырның шушы безгә кирәкле өлеше майга алмаша. Шуннан соң инде бауыр әкренләп үзенең функциясын югалта башлый. Шул ук вакытта дагы бауырның функциясы югалтканда, біз әгәр дә кан анализларын алмасак, біз аны күрмибез. Кешедә ниндидер хәлсезлек барлыкка килә, кеше тиз ара, иртә белән торганда ул йокысы туймыйча уяна. Аның ниндидер инфекционный ширләргә каршылык әзәя, чөнки антитела дигән безнең нәрсәләр менә бит инде күптән түгел булып киткән ширне без аны беләбез икәнен. Шулай ук аның канында чистарту үзгәрә, кеше аны сизми. И менә инде безгә килгән кешеләр инде шул кызганычка каршы менә шушы ширнең бузынган чорында булалар. Менә имеш-мимешләр бармы? Мәсәлән, әйтәләр бит инде бавырга бик каты спиртлы эчемлекләр тәэсир итә дип. Менә бу имеш-мимешкә керәме? Бу чыннан да шулай һәм шундыйрак. Беләсезме, менә әйтеп киттек, бавырның бер шул аның инде менә бу 500-дән артык функциясе бар. Төп функцияларның берсе менә бу организмда токсиннарны чыгару. Аракы турында сүз барганда әйтик этиловый спирт. Этиловый спирт нинди генә эчемлек белән керсә дәген, барысында дагы этиловый спирт турында сүз бара. Этиловый спиртның утилизациясе бауырда үткәрелә. Аның бар остаточный анда чыгара торган токсик матдәләре, булар барысы да бауырны разрушать итеп, бауырны таркатып чыгалар. Әйтеп киткәнемчә, әгәр дә инде ул күп булмаса, кеше может аны иртә белән ничектер сизмәскә. Әмма дә ләкин менә шушы бүген әз генә, иртәгә әз генә, берсе көнгә әз генә әкренләп бауырның шушы безгә эшләгән өлеше юкка чыга баруга китерә. Чөнки менә монда тагын бер әйтик, әгәр дә син бауырның авыртканын сизмәдең икән, ул бауыр чирле түгел дигән нәрсә түгел. Айдар әфәнде ул һәр вакытта менә бу диспансеризация турында искә төшерергә тырыша. Бу бик яхшы искә төшерү. Шуңа күрә үзеңне кайгырту, үзеңнең сәламәтлеген кайгырту өчен менә бу ел дәврендә нидер бауырның анализлары, ул биохимик анализ баталы функциональ проба, печень дип алтаралар, АЛТ, АСТ, щелочная фосфатаза, гамма-глутамин трансфераза, билирубиннар, аларны биреп тикшереп карарга кирәк. Әгәр дә бер шул булмаганда да шулай ук бауырны үзе үткәрү. Менә сез диетологиядә ничә ел хезмәт куясыз инде? Минем 7 ел. Менә 7 ел эчендә берәр нинди үзгәрешләр булдымы? Мәсәлән, кеше туклануга фикрен үзгәрттеме? Мин аны күрәм, чөнки менә мин 7 ел элек әле үземнең блокна пара башлаганда, мин пациентлар булганда, кешенең шул хәтлек теге чекап дип сораган, ничек шул бауырны тикшерергә дип, нәрсә ашарга дип, андый сораулар юк иде. Хәзер бик күп андый сораулар. Мин дә бик шатланам, сезнең шикелле, чөнки кешеләр алар үзләренең организмнар турында уйлый башлыйлар. Һәм миңа тагын шунысы ошый, менә шуны кушыласы килә педиатрга. Хәзер бик күп кеше менә миңа именно ничек миңа ашау белән әйбәтләтергә микән үзенең состояние ди. Мин дә шуны теге пропагандировать итәм, витамин, минералларны, аларны только анализлардан эчеп була, даруларны только врач сезгә әйтә. А менә сезнең бауырны чистартасы килсә, берәр нинди тисеге әйбәтләтәсе килсә, җиләк-җимешләр әйбәтләп итеп ашагыз, менә теге балык ашагыз, кай бер кеше кыйбатлы дару ала да, именно теге аңа кирәк булмаган, аңа язмаган. Һәм мин балыкка акча юк, ул теге ашау, әйбәт ашау, ул бит аңа ул бик кыйбатлы ди. Һәм мин шуның өчен әйтәм, менә хәзер мәсәлән теге ничек күп, менә ирга, например, теге күп. Кара һәм кызыл, ничек смородина әле? Карлаган, аларда да менә шундый күп антиоксидантлар. Алар безгә бүлдереп кенә сорыйм әле. Менә ярар. Доступны. Батлар, фәләннәр, алар аңлашыла инде. Алар аерым тема. Ләкин бар бит менә теге доступны дигән дарулар да бар. Менә хәзер мин майлы бәрәңгә ашарга утырам. Я аңарчы, я аннан соң шушыны эчеп куям да, миңа булыша дип аларга ышану дөресме юкмы? Менә бу зур ялгышлыкларның берсе. Минем укытучым әйтәдер, әгәр дә даруның зияны юк дип әйтсәләр, или ялганлыйлар, или бу дөрес дару түгел дип. Һәрбер даруны ул бары шул бауыр аркылы чыга. Даже әшәки ширләргә китәргә мөмкин. Шундый нәрсә бар. Бауырның бердән-бер аны тазарту чарасы бауыр әйтә, мине кыйнамагыз, миңа тимәгез. Ул үзе восстановить итә. Монда менә сез әйтеп киткән дарулармы, башка дарулармы, алар ниндидер файда әз генә булырга мөмкин, әмма дә ләкин кеше шундый кыйммәтле даруларны алып, үзенең бауыры белән шөгыльләнә башлады икән, күбрәк бу төзәлү чарасы булып тора, менә шушы кешенең үзенең бауырына игътибары. Ул шушыны дару эчкәндә инде ул әшәке нәрсәләрне кабул итәргә тырышмый. Менә шушы 1 аймы, 2 аймы эчендә без күрәбез, аларның биохимик анализлары анда уже рәтләнә башлый, үзгәрә башлый. Шушы вакытта инде шул укганда табарлармы, шул фарма индустрияме, моны китерергә менә дару булышты дип. Әмма дә ләкин төп
нәрсәне, менә шушы бавырның миңа тимәгез генә, мин үзем восстановить итәм дигән аның нәрсәсе бар. Шуңа күрә менә бу безнең бавырыбызны саклау чарасы шуннан да яхшы аңа дава юк. Менә бавырның нәрсә яратмаганын без белдек, ул спиртлы эчемлекләр, шул ук дарулар, башкасы. Нәрсә яратасың, бавыр? Нәрсә файдалы теге җиләк-җимештән һәм башкадан кала, тагын нәрсәләр белән бавырның сәламәтлеген ныгытырга мөмкин. Һәм менә монда малоподвижный образ жизни дип әйтәбез бит инде без. Өйдә дару эчеп кенә, утырып торып кына без сау сәламәт була алмыйбыз. Менә шушы нутрициологлар, диетологлар, аларның шундый бер фикере бар. Менә ике группа кеше бар. Беренче группа ул безнең дөрес тукламыйлар, ләкин алар иртәдән кичкә хәтле эшлиләр, физик актив, спорт белән шөгыльләнәләр дип инде. Икенче группа кешеләр, алар өйдә генә утыралар, тәмле генә ашыйлар, үз-үзләрен генә карыйлар дип. Һәм менә бу беренче группа кешеләрнең сәламәтлеге икенче группага караганда күпкә яхшырак дип. Чөнки алар үзләренең физик активлыгы белән менә шушы организмдагы обмен веществ дибез инде без, алар яхшырталар. Менә шуны онытмаска кирәк. Дару эчеп кенә без сау сәламәт була алмыйбыз. Безгә менә шундый спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Һәр вакытта актив булырга кирәк һәм дөрес тукланырга кирәк. Мен сезгә хәзер менә без тапшыру алдыннан обертон нәрсә яшып куйдык, революция ясыйбызмы дип. Нәрсә турында сүз бара революция сатында. Менә мин әйтсәм, ышанасызмы, ышанмасызмы? Файдалы әйбер бавырга май. Менә именно терлек майы. Ни өчен? Безнең бавырда төне буе җыела ут, җыела. Безнең бавырда менә әйтеп киттек, бөтен токсиннарны төне буе җыя. Без кичә ашаган ризыклар барысы да гында алкоголлар мулланда кемнеңдер дарумы, кемнеңдер анда гөмбәме, кемнеңдер краситель барысы да бавырга җыела. Бавырдан чыга торган бердән-бер юл ут юлы. Шуңа күрә иртә белән безнең бавырдан ут чыкмаса, токсиннар да чыкмыйлар. Сезнең йокыгыз туймады, сезнең хәлегез юк, сезнең настроениегыз юк. Андый кешеләр әйтәләр, үтле кеше диләр, жошын кеше диләр. Токсиннар чыкмады, ул кешене токсичник кеше диләр. Аларны менә бөтен нәрсә раздражать итә, алар нәрсә дөньяга ачулы. Шуңа күрә иртә белән бавырдан ут чыгарга тиеш. Майлы ит. Бавырдан ут чыгару ризыгы, аны электән әйтәләр врач-диетологлар, желчегонный завтрак дип әйтәләр, яны утны куа торган ризык булмай. Суда пешкән бутка түгел, кибет сөтендә пешкән бутка түгел, авокадо түгел, 5-нче бульонда пешкән тавык ите түгел. Именно майлы ризык. Бу анда творогмы майлы, ул каймакмы, сливочный масло бәйтәс атлан маймы, ул майлы итме, майлы балыкмы, алар үзләренә утны алалар, ут белән бергә токсиннар чыгалар, и безнең шушынды иртәнге аштан соң бавырыбыз җиңел сулап куя, чөнки токсиннар чыктылар, и бавыр тагын да әйбәт эшли башлый, үзен-үзе восстановить итә башлый. Менә мин гомумән май яратмыйм, әмма сез менә бу сүзләрне кат-кат әйтәсез, мин үземне дә, туганнарымны да, якыннарымны да иртә белән май ашарга өйрәттем. Тамашачылар да сезнең киңәшкә колак салыр дип уйлыйм. Инде Ләйлә Илгизовна, сезгә сүз бирәсебез килә. Тагын менә тапшыруда бәлки күтәрелмәгән иде мәсьәләләр калгандыр, менә киңәшләр формасында тапшыру ахырында. Шулай ук әйтмәделәр, иң очрый торган авыруларны хәзерге вакытта лекарственный гепатит дип аталган дарулар турында әйтеп киттек. Дарулар аркасында барлыкка килгән гепатит. Менә бу как раз таки может циррозга китерергә. Шулай ук гепатитның төрләре күп инде. Хәзерге вакытта алкогольный гепатит та, спиртлы эчемлекләр кулланганнан соң барлыкка килгән гепатит та бар. Шул ук неалкогольный жировая болезнь дип әйтеп киттеләр инде. Май катламы бавырда үсү, бу да циррозга китереп, инде ялман шиш авырулары да барлыкка китерергә мөмкин. Шуны әйтәсем килгән иде. Бик файдалы тапшыру булды һәр хәлдә минем өчен, чөнки мин менә шул гепатитны Biz менә бу май катламы, менә неалкогольный жировая дистрофия печени, ул таза кешедә генә түгел, ябык кешедә дә була. Рәхмәт. Булай төртеп күрсәтмәсәгез дә буладыр. Ярар. Параметрлар, ул бер нәрсә турында да әйтмәй. Ярар, һәр хәлдә мин шунысын аңладым. Менә ул Айрат әфәнде әйткән продуктларны куллануны менә бер генә адым ясап, төнге сәгать 12-дән иртәнге сәгать 8-гә генә күчерергә кирәк миңа. Шуннан җен кебек таза буласы икән мин, Алла бирса. Ничек кенә баналь булмасын, сәламәт тәндә, сәламәт акыл икәнен онытмыйк. Таянырнык та һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Һәр вакытта бик кирәкле фикерләр яңгырады.